Район мөхтәсибәте махсус хәрби операциядагы егетләргә һәрвакыт салы ярдәм күрсәтә. Биредән адреслы ярдәмнәрдә, төрле күчтәнәчләрдә, егетләр үзләре сораган кораллар да әзерләп озатыла. Һәрберебез дә булдырылганча үзенең эшен, гамәлен кертә, кемдер ризык белән алып килә, кемдер акчалата алып килә, кемдер инде тегеп алып килә, кемдер үзенең вакытын шунда килеп сарыф итә. Һәм шуның өчен дә ихлас күңелдән безнең абыстайларыбызга, эшмәкәрләребезгә, үзләренең ярдәм бирүче кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә разый булсын, әҗр савапларын насыйп итсен. Әйне кардәшләребезгә шушы җирлектә үзләренең гаиләләрен, үзләренең туганнарын калдырып, шушы җирдә безнең сугышта булган кардәшләребезгә Аллаһ ярдәм бирсен. Җәмигъ мәчетенә йөрүче хатын-кызларыбыз бу көннәрдә кечкенә мендәрләр ясый башладылар. Мендәрләрнең күпчелеген махсус госпитальләр мөрәҗәгате белән әзерлиләр. Аның исеме костышка дип атала һәм нәкъ сөяк формасында эшләнә. Госпитальдә авыр яралылар өчен муенга куярга, шулай ук ярала тез астына аякны күтәреп кую өчен уңайлы. Шулай ук киптерелгән шәйләр, аш җыелмалары сахариларда әзерләнә. Башка кирәк-яраклар да җыела. Мөхтәсибәт тарафыннан 25 елда озак яна торган шырпылар 4000-нән артык эшләнде. Коры душлар, шулай ук 4000 дисплейләр ясыйбыз. Без инде аны хөрмәт төшләрен тишеп ясыйбыз. Алары 500-гә якын эшләнде. Пастилләр тегәбез, 14 комплект пастиль тегеп әзерләп җибәрдек. Шулай ук дарулар, шәхси гигиена әйберләре әзерләйбез. Акчалата ярдәм күрсәттек. Хәрәкәттә бәрәкәт төркем эшчәнлегендә төрле авыллардан килүче абыстайлар һәм хатын-кызлар актив катнаша. Юлларның ераклыгына да карап тормыйча, алар һәр көнне мәчеткә киләләр һәм ярдәм әзерләүдә хезмәт куялар. Аллага шөкер, рәхмәт. Бөтен бар әйберне дә җитештерәләр, бар әйберне дә менә безнең егетләр сорыйлар. Маскировочный сеткалар да, маскировочный кием дә, шәмләр дә кирәк, менә аларга озак яна торган шырпылар да кирәк, мендәрләр дә, киемнәр дә, һәрберсендә менә җитештерәләр, рәхмәт. Ашлар, сухой душлар, барысын да менә җитештерәләр, рәхмәт. Бу көннәрдә мөселманнар янәдән ярдәм йөге җибәрергә әзерләнәләр. Алар арасында Җәмигъ мәчете һәм хәрәкәттә бәрәкәт төркемендә катнашучылар тарафыннан әзерләнгән ярдәм дә зур урын алып тора. Мөселманнар тарафыннан җибәрелгән ярдәм егетләребезгә кыен вакытларда ярдәм итсен. Дисбе һәм дугалар кушып әзерләнгән һәр күчтәнәч аларның исән-сау кайтуына хәер-фатиха булып барсын. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.